инде бер 3 ел алганга мындай велосипед белән килгән булмады. Электән үк бәләкәйдән үк йөрим велосипедта. Үсмер чактан ук. Гомерем буе 35 ел, димәсәң 35 ел инде фирмада эшләдем. Шул бер үк җирдә 35 ел бозаулар карадым. Менә хәзер лаеклы ялга чыктым. Хәзер тынычлык булсын да, сәламәтлек булсын, илләребез тыныч булсын. Сау сәламәт шулай итеп гомер итәргә язсын. Безнең инде сайлау көн һәр вакыт авыл кешесе өчен бәйрәм көн. Халык инде бездә тыныч, тырыш, хезмәт сөючән безнең авылыбызда халык. Бердәм рәвештә инде менә 3нче көн сайлауларга киләләр һәм менә киләбез инде. Бик рәхәтләнеп, бик теләп, илләргә, көннәргә тынычлык теләп, халык менә иртәдән бирле сайлауларга агыла. Без дә шул агымга кушылып килдек әле бүген сайлауга. Менә түгел 3 көн дәвамында инде безнең Татарстаныбызның язмышы хәл ителә дисәк тә була. Без инде үзебезнең шушы республикада яшәүче гражданнар буларак бүген үз тавышыбызны бирергә килдек. Әлбәттә инде без матур Татарстан җирендә яшибез. Тыныч, рәхәт яшәүе, алга таба да көннәребез имин булсын.